Абдрахманова Рената, миңа 8 яш. Кызыл ромашка, Муса Жәлил. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар. Елмайып хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җил аларны, тибрәтеп ак чукларын. Таң сипте өсәренә, хуш исле саф чукларын. Чәчәкләр кәефләнеп җай гына селкенделәр. Һәм төньяк шунда гаҗәп, бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел моңаеп утыра ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аерылмый бер-береннән. Ничек болай берүзе ул кызылдан киенгән? Әйттеләр. Син сеңелкәй ник үзгәрдең? Нишләдең? Нидән кызыл чукларың? Нидән алсу төсәрең? Әйтте кызыл ромашка. Төнлә минем яныма ятып батыр сугышчы атты душманнарына. Ул бер үзе сугышты, 15 укчыга каршы. Чигенмәде, тик таңда яраланды кулбашы. Аның батыр алканы тамды минем чукларга. Минем кызыл күлмәгем бик охшады чулпанга. Егет китте, мин калдым, канын саклап чыгымда. Көндә аны сагынып, балкыйм мин таң нурында.